Минем Гуантамима мамайны бада булсам, нәрсә генә калган синнән? Синдә ул бөтенләй буш. Боларны күрсенә. Нишләргә инде хәзер миңа? Дуслар, сез мондамыни? Юк, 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 профессор еламый, юк. Кичә кунакка каз дустым килгән. Минем туган көн ди. Әйдә, синең лабораторияңдә бергәләп бәйрәм итик ди. Ә миңа нәрсә? Мин бит бөтен хайваннарның, үсемлекләрнең телен аңлыйм. Әйдә, мин әйтәм, каз дустым, рәхим ит. Хәзер мин сиңа мин әйтәм, табын әзерлим. Шулай иттереп, табын әзерләп биттек инде, монда йөгереп чабулап йөргән арада бу минем тәрәзә төбендәге чәчәк, помидор, кыяр үсентеләрен йолкып ашап бетергән. Әле үзе аклана. Мин бит аларны салатка турый торган микроүләннәр дип уйладым, ди. Кайгак дигән була. Ярар, дуслар, мин үсентеләрне рәткә китерә торыйм, сез видео карагыз әле, яме. Каз. Каз зур һәм матур кош. Аның муены озын, томшыгы очлы. Тәпиләре суда йөзү өчен җайлаштырылган. Каз бик әйбәт йөзә. Көне буе күлдә, елгада йөзеп йөри ала. Каурыйлары махсус сыекча белән капланганга, суга керсә дә юешләнми, һәрвакыт коры чыга. Кешеләр бу кош белән борын заманнардан таныш. Беренче тапкыр казларны 4000 ел элек борынгы Мисырда кулга ияләштергәннәр. Бүген дә алар кешеләрнең яраткан йорт кошлары. Ә кыргый табигатьтә без кыр казларын очрата алабыз. Казлар бер-берсе белән коңгылдап сөйләшә. Ә үзләренә куркыныч янагында усалланып ысылдый һәм бик каты итеп кычкыра ала. Риваять буенча, казларның көчле тавышы бик күп еллар элек Рим шәһәрен дошманнардан саклап калган. Бу кош бик яхшы оча. Чыдам булганга, югарыга күтәрелеп, ерак араларны үтә ала. Син беләсеңме, казлар җирдән 10 мең метрга күтәрелергә сәләтле. Без, кешеләр, очкычтан башка бу биеклеккә менсәк, аңыбызны югалтып егылыр идек. Казлар төркем-төркем булып, очлы почмак ясап оча. Төркемнең башына иң чыдам һәм көчле кошлар баса. Арыгач аларны башка казлар алыштыра. Кыр казлары көзен җылы якларга китә, ә язын туган якларына әйләнеп кайта. Казлар гомерлеккә пар таба. Язын оя корырга керешә, ояларын җирдә ясый, кипкән яфраклар һәм үләннәр белән түши. Иң ахырдан әни каз түшеннән мамык бөртекләрен чукып ала һәм оясын алар ярдәмендә җылытып куя. Әни каз гадәттә 10-15 күкәй сала, йомыркалар өстендә 28 көн утыра. Аннары ул йомыркалардан каз бәбкәләре чыга. Син беләсеңме, алар беренче көнне үк йөзә ала. Ата каз каз бәбкәләрен һәм ана казны ерткычлардан саклый. Гаиләсенә куркыныч янаса, ул хәтта этне чукып алырга мөмкин. Казлар яшел үләннәр, үсемлекләр, орлыклар һәм ярмалар белән туклана. Вак бөҗәкләр ашый. Бу кошлар 25-30 ел яши. Аларны Антарктидадан кала Җир шарының теләсә кайсы почмагында очратырга мөмкин. Дуслар, менә шулай. Беләсегез килсә, йомыркадан гына менә борынлап чыккан каз бәбкәсе 24 сәгать үтү белән, ягъни бер тәүлектән соң ук рәхәтләнеп суда йөзә белә икән. Искитмәле бит, ә? Ә суга кергәч ул үзе бер дә юешләнми. Ник дисезме? Чөнки казның каурыйлары, мамыклары, канатлары тыгыз итеп май катламы белән капланган. Шуңа күрә ул судан коры чыга. Менә, имәндә икән. Чикләвек. Судан коры чыга имеш. Ә минем үсентеләрем. Кем кайтара аны миңа? А, шундый үсенте ясыйм әле мин сиңа, каз дустым. Кыйгак дип атыйм, яме? Кыйгак. Килгәч сиңа гына ашатам, Алла бирса.